Тапшыруның алдагы котлау сәламе кабат игезәк юбилей арчыларга. Усманова Гөлфия Рәхимҗан кызы һәм Батраева Әлфия Рәхимҗан кызына юллана. Матур юбилейлары белән бу юлы яраткан тормыш иптәше Ирек Джиханшевич, улы Раил, килене Юлия, оныклары Айдар, Диана һәм Кәрим, кода-кодагылары Камил Калимуллович, Нурия Кәбировна, уллары Марат Кәмилевич Рамазановлар котлап, шулай күңел түрләреннән ургылып чыккан җылы теләкләрен җиткерәләр. 39 ел элек бер-беребезне табып, матур гаилә корган идек, җаным. Бу мизгелдән алып инде бер гомерлек вакыт узды. Шушы татлы мәхәббәттә икебезне дә сөендереп бер-бер артлы ике инҗедәй балаларыбыз туды. Гомер барышында төрле хәлләр булды. Яшь гаилә буларак авырлыклар да кичердек, ләкин барыбер бергә булгач, җиңелрәк кадерлем дип минем күңелне күтәрдең. Гомумән эш сөючән буларак, бер эштән дә баш тартмадың һәм бу матур сыйфатыңны балаларыңда да тәрбияли алдың. Ике балабыз да бик сабыр балалар булып үстеләр. Хәзер инде әби-бабай булып матур көн күрәбез. Кадерлем, киләчәгебез үткәнебез шикелле үк матур булсын. Гомеребез тигез, күркәм узсын. Яраткан тормыш иптәшем каршылый туган көнен, минем бәхеткә дөньяга зарыгып килгән көнен. Бәхетле дә мине иттең, бирдең иң олы бүләк. Әти шатлыгын татыдым, сиңа миннән бар теләк. Теләгем шатлыклы булып тату гына яшиек. Без бит әле картлар түгел, яшеннәрдә яшниек. Сөекле һәм яраткан әниебез. Син үзең дә гомерең буе хезмәтне сөеп, бүген дә тормышны яратып яшисең. Киң күңеллелегең өчен сине бар райондашларыбыз да хөрмәт итәләр. Бүгенгесе көндә дә син районыбызның хөрмәтле хатын кызы. Син моңа бик тә лаек. Әниебез бик кунакчыл, аш-су ягына да бик уңган. Шуңа күрә аның табыны гел ризыктан сыгыла. Кергән бар кешене дә ул сыйламый җибәрми. Кадерле без, ихластан сине шушы матур юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Алда да әтиебез белән бер-берегезгә терәк булып, бала оныкларыгызга үрнәк күрсәтеп, ызым-ызак яшәсәгез иде. Без сезне яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Якты йөзле, тәмле сүзле, газизлардан газиз әниебез. Мең рәхмәтләр укып сиңа озын гомер, саулык телибез. Әле тагын бик күп еллар дәртле типсен кайнар йөрәгең. Бәхетле бул әни, рәхәт яша, шитләп бетсен кайгы борчулар. Гел шатлыклар гына алып килсен һәр туачак матур алтаңнар. Сәламәтлек сине ташламасын, болыт капламасын көннәрне. Яшә әни, бик озак шатлык белән. Син бит безгә бик тә кадерле. Хөрмәтле кодагыебыз. Чын күңелдән без дә бар теләкләргә кушылып, юбилеең белән котлыйбыз. Беренчедән бөркеттәй кияү тәрбияләгән әни буларак сиңа бишле билгесе куяр идек. Матур тәрбия алган балаларың синдәй тормыш корып, балаларыбызны бәхетле итеп, үз гаиләләренә хуҗа булалар. Икенчедән кодабыз белән һәр даим балаларга ярдәм күрсәтеп, чын әби-бабай булып, оныкларыбызны үстерешкәнегез өчен дә рәхмәт. Алда да шушылай бергәләп, татулыкта яшәргә насыйплар булсын. Кода-кодагыйга бүген килдек матур бәйрәмгә. Ни бар яхшы теләкләрне төрдек олы бәйләмгә. Кодагыебыз кыз шикелле, 60-ка ошамаган, бер генә дә еллар узып ул әле картаймаган. Телибез олы шатлыклар, кырышта исәнлеген, белеп яшә, безнең өчен кодагый кирәклеген. Алдагы котлау юлларыбызны сөекле апабыз Әлфиягә дә юллысыбыз килә. Якын туганыбыз, яратканыбыз. Син безнең өчен җирдәге йолдыз кебек, йөзең һәр чак нурлы, ягымлы, мөлаем. Без туганнарың өчен җаныңны да кызганмыйсың. Һәр чак ярдәм кулыңны сузып, әниебез кебек кадерләп, төпле киңәшләреңне биреп яшисең. Сине күреп бер сөйләшсәң, дөньялар яктыра, җаннар канатлана. Мул сыйлы өстәлләреңә, күпереп пешкән камыр ризыкларыңа, хуш исле чәйләреңә, сихәтле киңәшләреңне, тәмле сүзләреңне кушып биргәнгәме, йортың да тагы да ямьлерәк күренә. Һәр чак безнең өчен борчылып, хәлләр белешеп торасың, әниебездәй яратып эндәшәсең. Җан җылыңны безгә бүләк итүче апа булу өстенә тырыш, сабыр, мәрхәмәтле ана да, гаилә учагыңны җылытып торучы кояш кебексең. Киләчәктә дә шундый сөйкемле, кеше күңелле, җылы куллы, йомшак телле, туган җанлыклы булып кал. Дусны алмаштырып була, ә туган кан кардәше. Дустыбыз да, туганыбыз да син җаныбыз сердәше. Бәйрәмең белән котларга эзләдек изге теләк, ихлас хөрмәт, сөюебез булсынчы олы бүләк. Күпне күрдең, күпне кичтең, сынмадың, сыгылмадың, алдыңдагы киртәләрдән егылып абынмадың. Кырыш булып яшисең син, туганнар кадерен белеп, яз сынауда яшәргә ул бары елмаеп көлеп. Шулай ук бу айны гаиләбездә тагын бер матур тантана булып үтте.
Сөекле балабыз, ыныгыбыз Диананың 20 ноябрьдә матур туган көне иде. Барыбыз бергә җыелып, аны бу күркле бәйрәме белән котлыйбыз. Уянчыгыбыз бик акыллы һәм тырыш. Барыбызның да иң олы бәхете һәм сөенече ул. Беренче сыйныфка укырга кереп, ул үзенең бар яклап сәләтле булуын күрсәтте. Матур итеп җырлый да, бии дә. Алтын алмабызны бу бәйрәме белән котлап, исән-сау булып, барчабызның да шатлыгы булып үсүен телибез. Раббым, аны бары да ләхазалардан рәхмәт фәрештәләре саклап йөртсеннәр. Дианочка үсеп килә, көн сайын шатландырып, бар гаиләне яшәр өчен бары канатландырып. Татлы алмам, бәхетле бул, күзләр генә тимәсен, яннарыңа бер кайчан да кайгы җиле килмәсен. Туган көне котлы булсын, исән-сау гына яшә, онытмашы якыннарың һәр вакытта янәшә. Кадерле юбилярлар һәм Дианочка, барчагызның да бәйрәмнәре котлы булсын. Алдагы җыр бары сезнең өчен генә яңгырый. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Артыннан еллар үтсә дә, гомер йомгакларын сүтсә дә, күңелегез калсын яшьлектә, гомер урталары җитсә дә, гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Дусларыгыз, якыннарыгыз, сезне һәр чак хөрмәт итсеннәр. Туар таңнарыгыз үткәннән, бәхетлерәк булып килсеннәр. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Багышлана бүген тик сезгә, ихлас сүзләр, матур бүләкләр. Киләчәктә тормыш юлында көчләр бирсен шушы теләкләр. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле, гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез